Assalamu alaikum muhtaram millatdoshlar, siz Tatarlar topshiruvin qoriysiz, studiyada men Insof Abdulla. Bugun yakshanba ham har vaqtdagicha biz sizning e'tiboringizga otna davomida bo'lgan qay bir muhim voqealarni taqdim etamiz. Xalqimizning g'ururligi buyuk shoirimiz Abdulla To'qayning tug'uvina buyil 132 yil. Татарлар күпләп яшәүче Россия төбәкләрендә, чит илләрдә бу көнне искә алу кичәләре, шигърият бәйрәмләре узды. Халкыбыз бөек улын зурлап, аның алдында баш иде. Казанда Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры каршында урнашкан Габдулла Тукай һәйкәле янында һәр елдагыча шигърият бәйрәме гөрләде. Сүз Гөлия Садыйковага. Әлек бөтен дөньяда бар бер ям бүген нәрсәдән бу мин белән бәйрәм бүген бәйрәм бүген салкын җил дә куеп яуган яңгыр да бүгенге көннең дәртен рухын матурлыгын юкка чыгара алмый бүген татар халкының горурлыгы бөек шагыйребез Габдулла Тукайның туган көне халык һәйкәл янында чәчәкләр сала җырлар җырлый шигырьләрен укый тыңлый бу дөньяның Рәхим итеп әйтегез әле, шушы көн сезнең күңелегездә нинди хисләр тудыра, сезнең өчен нинди көн ул? Тукай көннәрен көтеп алам. Чөнки бу безнең байлыгыбыз, бу безнең телебез, бу безнең дөнебез, бу безнең бөтенесе Тукай белән бәйләнгән. Дип уйлыйм, чөнки бөтен халыкның да менә мондый шагыйрьләре юк. Бүген инде бөтен халык, бөтен татар халкы теле өчен көрәшергә тиеш. Без сөйләшмәсәк, гаиләбездә сөйләшмәсәк, балалар белән сөйләшмәсәк, телебез югалырга мөмкин. Менә телебезне сакларга кирәк. Телебез Тукай сакланса, телебез саклана әле ул Аллаһа бирса. Безнең әле менә матбугатыбыз да бүген Тукай сүзләре белән яшәй. Әйтә алмаган сүзләрне Тукай яшәй иттерәбез. Үзебез биреп бетә алмаган әйберләрне без Тукай сүзләре белән. Ул безнең бүген яклаучыбыз да, таклаучыбыз да, һәм киләчәккә илтишебез дә. Тукай үлчәменә үзеңне куеп карарга кирәк, күпмедер дәрәҗәдә. Һәм Тукайның 2 яшын яшәп, үзем ул кадәр шәй алдыммы дип борчылып та куясың. Күрәм ягыннан әлбәттә күп шәнгән барыбызның да, ләкин мәгънә ишке тирәнлек фикер ягыннан күпме дәрәҗәдә яшәнгән. Менә монысы инде вакыт үзе карар киләчәктә. Моны без әйтә алмыйбыз әлбәттә. Нәкъ менә һәр милләтне бөтен дөньяга аның бөек шәхесләре таныта. Тукайыбыз әлеге бөек вазифаны үтәй. Тукай янәшәсендә булган башка бөекләребезнең дә исемен, аларның эшчәнлеген, димәк, без хәтергә төшерергә һәм бүгенге без белән бергә киләчәккә алып барырга тиеш. Без мөмкинчелек булган саен һәр елны әлеге мәйданга киләбез һәм Тукайның менә күп язучыларны күреп тыңлыйбыз. Тукай булу белән горурланабыз бик тә. Татар булуыбыз белән бик тә горурланабыз. Бүгенге чарада килгән кунаклар чит илләрдән тарихи ватанларын сагынып кайткан милләттәшләребез дә бар иде. Таныр әфәнде Мурат Румыниядан. Бүген Казанга килеп, минем аятымдан иң гүзәл күңелләрендән берседер. Бәлкә дә иң гүзәл, чөнки бүген мен халкымын арасында, мен халкымын ортасында табылам. Һәм бу мөнәсәбәт мен безем Эминескуның шигырендән бер шигыр окыдым. Кайт кайт мемнун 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 ман бу ергә келгәнемә, Казанга келгәнемә. Беренче тапкырмы Казанда? Беренче кере келдем, сыпта келдем. Казанны күрдем, Казанның кошагы юктыр, кошагы, дөньяда кошагы юк. О кадәр көп сөйдем. Кучагы дигән сүзе тиңе, Казанга тиңнәр юктыр ди таныр әфәнде. Тарихи ватан һәркемгә кадерле изге шул. Татарстан туган тел, ана теле учагы бит. Кызганыч бүгенге вазгыять шатланырлык түгел. Бу шагыйрьләрнең чыгышларында да чагылыш тапты. Туган телен кем теләнеп сорап йөри? Маңгайларда безнең кемнәр яласы? Кыршау булып, жанны кыса, шик сызыгы. Татар иде, Идел Курал арасы. Бүген менә синең һәйкәлеңә чәчәк ябыз без.
Şeşek. Bilesin mi Tukay? Bizim millet ışpışmak hem şekşek buğay. Hem tübetey buğay. Koyşak. Şınlap da mene hazırgı vaxtta Tatar tili, Tatar milleti turunda söylegende kubrek şekşek, ışpışmak, tübetey gine diler. Aslında bizim büyük Tukayımız var. Tukaydan son kilgen Tağın yana buğun şagirlerimiz var. Başka talantlı kişilerimiz var. Mine bugünge Tukay beyremi, Tuğan tül beyremi, şularının barısında şuşu meydanda jirga tiyişidi deyip uylayım min. Lekin kızganışka karşı belkim hava tırışı tesiridir. Halık big boss. Lekin kileşekte biz ümitlenemiz bu meydan artılır. Halkımız Tukay yanına, hem bizim milleti yanına, tili yanına şıgırdı bilim. Шулайык бу күнне Муса Жәлил исемендәге Татар академия дәүләт опера һәм балет театрындагы Абдулла Тукай исемендәге дәүләт премияләрен тапшыру тантанасы узды. Быел Абдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге гамәлгә куелуга 60 ел. Быел әлеге бүләккә Кара урманда кара песи, повестьлар һәм хикәяләр, Игезәкләр йолдызлыгы, романнар китаплары өчен Камил Кәримов Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның милли хәзинәләрен һәм тарихи мирасын саклап калуга керткән өлеше өчен Таттелеком иҗат төркеме Лотфулла Шафигуллин һәм Рустам Закуанов Белые холсты народа Поволжья дигән хезмәте өчен Михаил Кузнецов ия булдылар. Без милләтебезне ата-бабаларыбыздан килгән гореф-гадәтләрне мирасны сакларга тиеш. Әлбәттә, бу эшкә тырышлык кирәк. Безгә бергә булырга кирәк. Һәм үзебезнең милләтне һәм телебезне саклар өчен күп хезмәт кертергә кирәк. Глия Садыйкова, Татарлар, Казан. Апрель айы бийек шагыйрыбыз Габдулла Тукайның туган айы, шигърият айы. Ул бөтен дөнья буйлап бәйрәм ителә. Татарлар күпләп гомер итүче җирләрдә һәйкәлләре куелган урамнар аның исемен йөртә. Иң мөһиме Габдулла Тукай халкыбыз күңелендә. Төркиядә узган күркәм чараларны күргәч сез моңа тагын бер кат инанырсыз. Истанбулдан Илсур Нафиков видео язмасы. Стамбул шәһәрендә яшәүче татар мөхите апрель аеның соңгы көннәрен зарыгып көтә. Бу көннәрдә бөек татар шагыйре Габдулла Тукайның туган көненә багышланган чаралар уза. Гадәттәгечә Татарстан Республикасы вәкаләтле вәкиллеге һәм Татарстан сәүдә йорт ярдәме белән оештырылган чара бүген төрки халыкларының мәдәни үзәгендә олыларны, яшьләрне һәм кичкенә сабыйларны да туплады. Чараның программасы кызыклы, шул ук вакытта эчтәлекле дә иде. Фәнни тарафтан Габдулла Тукай яшәешен һәм аның иҗадын хөрмәтле милләттәшебез Галимә Ләйсән Шахин бәяләп, аның актуаллегенә аерым тукталып калды. Тукай һәр вакыт актуаль, чөнки ул халыкчан. Менә аның шигырьләре халыкның нинди уй хисе, аның нинди кайгысымы, дәрдеме, нәрсә, нинди шатлыгымы бар. Менә гел аннан ургылып чыккан аның шигырьләре. Ул гел халкы турында уйлаган. Һәм аның шигырьләрендә телгә китергән моментлар, аның ниндидер тәнкыйт иткән, ниндидер әйберләре, ул бит һәр вакыт халыкның тормышында, кешеләрнең тормышында бар. Нәк менә шуларны тәнкыйтләгән, ул гел алга өндәгән. Кем яктылыкка өндәгән. Мин үзем шулай күрәм. Ничек менә татар телен татарлыкны саклап калырга? Менә ул шәхси фикерегез. Шәхси фикерем һәрбер кеше үзен бу мәсьәләдә җаваплы итеп тоярга тиеш. Идел Урал татар оешмасы рәисе Гөлтән ханым Ураллы Тукайның татар иҗтимагый эшчәнлегендә һәм гомумән татар теле үсешендәге ролен билгеләде. Габдулла Тукай, бу безнең зур шагыйрь. Татар халкының тарих буенча тормышында нәрсә булды? Барсыны да әйтеп куйды безгә. Шушы вакытта язылган шигырьләр, романнар, әсәрләр яшәеп килде. Хәзер яши. Алла бирсә, киләчәктә дә яшаячак. Без моны ышанабыз. Без үзебезне şu şiirlerde kürebiz. Nindi
tarih saklanıp kilgen bizde. Bay tarih, bay kültür, medeniyet. Anı alıp, özünde saklap, yakışığına. Onu niçin getirge, onu aşarga kirek. Bütün partiküllerge aşap, onu üzümüzne alıp, andan son kilecek buğunlarga anı üretirge kirek. İşte şunu yasasınlar, dilini unutmasınlar. Üylengende balalarına, tutkilesi bulunlarga balalarına üretsinler. Bizni dilimiz, dinimiz saklayacak. Kültürümüz, medeniyetimiz saklayacak. Biz yukka çıkma çıkarga layık halk tügül. Niçe yıllardır kildik, hazırda bunda biz. Allah bilse alda da bulacak biz. Onun için tırışırga yaşlarga. İstanbul şəhərində yaşayışı Tatar yaşları için de bu şara kızıqlı hem mühim. Tuqay Tatar yaşlı hareketinin uzunçalıklı simvolu, bilgisi, kısqa ömür yaşasa da zor miras kaldırıp gitti tül ustası şağır tənqidçi Abdullah Tuqay. Yaş buğunda onun əhəmiyyətin bilə həm şuna kura Tatarlarının ictimai tırmışında da aktif qatnaşırga tırışa. Mine Abdullah Tuqay'nın inge yaratkan birer indi şiğirin var mı senin? Elbette İtuan tül inge yaratkan şiğirim. Nindi bu sayında bizim? İtuan tülü biz İtuan tül, İmatur tül, Etkem, Enkemnin tülü. Dünyada kub nerse bildim sen? Tuğan tül arkalı. Gadettegişe şarağa kilgen kunaklarını resmi ölüşten son şeyler hem milli rizıklar kütüp kaldı. Şulay türü kuruğuşa Tatar halkı uzunun mirasın, uzunun tarihin, tilin, edebiyatın unutmasına tırışa. Hamindi anı saklap aldağı buğunlarga da jitkirirge. Mine şulay türü biz sizden bilen İstanbul şaharındagi Abdullah Tuqay'a bağışlangan şarını da kuzatıp aldı. Maksus Tatarlar tapşırı uşun İlsur Nafikov, Qasım Nurdinov, İstanbul şaharı, Türkiye. Yigirmenşi-yigirmenbirinşi aprel günlerinde Tüben Vartı'da Tatar Mədəniyyəti günleri uzdı. Bu yıllı şaralar şəhərinin Miras Tatar Milli Mədəni Mühtəriyyətinin 20 yıllık yübiliyinə bağışlap iştirildi. Tantanalı şara Tüben Vartı şəhərinin Sənğat Sarayında girilədi. Onda şəhər başlığı həm okurukunun şəhərinin başqa jitəkçiləri də kilgən idi. Beyrəmdə Tatarstan Premier Ministri Urunbasarı, Bütün Dünya Tatar Kongresi Milli Şura Rəisi Vasil Şeyh Raziyev qatnaşdı. Vakıga urundan bizden reportaj. Sovetler Sayozu Geroyu Musa Jalil heykeline şeşekler kuyu indi kubten Tüben Vartı şaharı Miras Tatar Milli Medeni Muhtariyatının mühim bir tradiciyasına evrildi. Tatar şağiri isimin yırtışı prospekta bu birinci monument. Şaharın tüzücülerge isteli gitip kaldırıga. Kilecek yaş buğunga miras itip kaldırıga idi bizim niyetimiz. Allah bilirge deyir. Uzgan qasırının 60-cı yıllarında Tatarstan, Başqırstan Respublikalarından nefitçi, tüzüvşi, geologlar şuşu jirlərgə ağıla. Tatarlar mında birinci yol aşa. Geroy Şağribiz isimin yürtüşü prospekt, xeykel bulu, onlarının unışı. Ob yılğası boyunda məşit tüzüvüşləri də bara. Мы решали какие-то социальные вопросы, какие-то проекты решали совместно. Консолидировали татарское население не только города, района, округа. Miras Milli Mədəni Muxtariyyətinin 20 yıllığı unayından Patriot Balalar həm Üsmürlər Texnik İcatı yırtında Tatar şağırı Musa Jalilgə bağışlanğan kürgəzmə aşıldı. Kupkına eksponatlar Tatarstan Respublikası Milli Muzeyindan kilgən. Millətdaşlarımız onlar bilə tığız ilim tədəşləgənlər. İki zol Geroy şağır turunda sili. No, это еще не последний наш проект совместно с правительством Республики Татарстан, Национальным музеем Республики Татарстан, общественной организацией Мирас. У нас еще в течение года намечается еще один проект по расширению вот этого музейного комплекса, который будет посвящен участникам Великой Отечественной войны и героям. Музейда харби патриотик дәресләр беріләшәк. Герой шағыр турында шәһәр халқы йыл сайын 9 май көнне уздырылучы митингларда да иштә билгеле. Что это?
Ты слышишь? Это колокола. Колокола памяти. Түбән Варта шәһәре мирас татар милли мәдәни мөхтәриятының эшчәнлеген башкаларга үрнәк итеп куялар. Татарстан Республикасыннан килгән кунакларны җирле халык каршы алды. Ханты-Манси автономияле бүлгесендә төрле бәйрәмнәр уза. Халык аерып сабан туен көтә. Чәчү эшләре булмый да торган җирләрдә инде 30 ел милли бәйрәмебез уза икән. Он стал нашим национальным городским праздником, общегородским. Он нравится всем горожанам. Шотлык ансамбле мирас белән яшьтәшләр дияргә була. 25 ел ишендә дистәләгән сәнгать сөючеләр иҗат иткән һәм киләчәк буынны тәрбияләгән монда. Татар теле ана теленә мәхәббәтне Түбән Вартада бала чактан тәрбияләләр. 10 еллык Красинка балалар бакчасында махсус дәресләрдә тәрбиячеләр балалар белән татарча сөйләшә. Приоритеты отдаются, конечно же, деткам для того, чтобы они свою культуру смогли в детском саду как можно больше подчеркнуть. Халыклар мәдәниятенә балалар бакчасында аерым караш менә әлеге кичкенә музейда да шагыла ул. Монда тәрбияләнүче 563 баланың 123-е татар. Алар дәресләрдә милли бизәкләр белән дә таныша, җыр биюләрен дә өйрәнәләр. Минем хәзер монда оныгым, менә бик батыр иттереп Габдулла Тугайның туган тел шигерен сөйләп бирде минем ул молодец. Менә тырышабыз инде шулай телне сакларга. Түбән Варта каласында хәзер мәктәп яшендәгеләр дә ана телен укый ала. Шәһәрнең 11-нче санлы мәктәбендә татар теле сыйныфы булдырылган. 2017 елның ноябреннән һәр якшәмбе ана телендә укырга теләүчеләр факультативка килә. Бөтен шәһәрдән җыелган укучылар хәзер махсус әзерләнгән бүлмәдә белем алачаклар. Курслар татар телен һәм безнең гореф гадәтләрне өйрәнү буенча. Бездә укыйлар 3 яшьтән 7 яшькә кадәр бер төркем бала. Икенче төркеме 7 яшьтән 12 яшькә кадәр. Безгә балалар бик яратып йөриләр, безнең дәресләрне бик кызык итеп алып баралар безнең укытучылар. Биш бала атасы Айрат Әхмәдуллин мирасының яшьләр оешмасы активисты. Нәкъ менә ул татар сыйныфын булдыручы. Спорт аларның тагын бер юнәлеше дисәк дөрес булыр. Үш волейбол командасы, бер футбол командасы. Без 5 ел беренче урын алып барабыз футболдан. Түбән Вартада татар мәдәнияте көннәре зур вакыйга. Ул милләттәшләребезнең очрашу, күрешү көннәре дә булды. Монда 40 меңгә якын татар гомер итә. Билгеле, аларның барысында әлеге мәдәният йорты сыйдыра алмый. Без Нижневартовскийда 75-нче елдан башлап монда торабыз. Мондай татар мероприятиесенә гөл җырыйбыз. Файда һәр вакыттагы ша күргәзмә җәелдерелгән, китаплар да бик күп. Милли китаплар бүлеге бар. Анда безнең шулай ук татарча, башкортча китаплар да бар. Сердәш клубы эшләп килә безнең 20 елдан инде артык. Меңнән артык кешегә исәпләнгән зал шыгрым тулы иде. Тантанага җыелучыларны шәһәр башлыгы котлады. Чыгышын татарча сәламләп башлады ул, бүләкләрен тапшырды. Шуннан соң Татарстан Республикасыннан сәламләрне премьер-министр урынбасары, бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шәйхразиев ирештерде. Бүләкләр һәм рәхмәт хатлары тапшырды. Без күреп торабыз, шәһәр хакимияте ягыннан һәм округ җитәкчеләре ягыннан татарлар халкында аңлашу бар, татарлар аны белә. Һәм менә шушы ике якның аңлашуы белән бергә алып барып, безнең телне, гореф-гадәтләрне, динне сакларга мөмкинлек туа. Татар мәдәнияте көннәренең бәйрәм концертын Татарстан Республикасының дәүләт җыр һәм бию ансамбле чыгышлары бизәде. Ләйсәнә Садыретдинова, Софья Хәйруллина, татарлар, Түбән Варта. Казанның милли мәдәни үзәгендә шагыйр Иркаил Зайдулланың «Янды сию чатырлары» дигән лирик шигырьләр җыентыгы нәшер ителү уңайыннан әдәби музыкаль кичә оештырылды. Шагыйрьләр, җырчылар Камал, Тинчурин, Кариев, Әкият, Чаллы, Минзәлә театр артистлары чыгыш ясаган спектакльләрдән үзекләр куелган чарада безнең төшерү төркеме дә эшләде. Авторның яңа китабы кичәсенә килгән тамашачыны Чуашстаннан Мишәр ансамбле каршы алды. Бу гаҗәп тә түгел. Аның туган җирләреннән бер сәлам булды ул. Әйе, Чуашстанның Комсомол районы Шишкан авылында укытучы гаиләсендә туган. Мәктәпне тәмамлаганнан соң Казан университетының татар теле һәм әдәбияты бүлегенә укырга кергән кеше бит Иркаил Рафаил улы. Иркаилем минем, матурым. 18 яшеннән Казанга тыгырып җибәрдем, минем укырга дип. Мына хәзер
Аның китабы чыккан дигәстән килерлек дәрәҗәмдә юк килдем инде мына. Аркаил авыл малай ул. Авылда эшләп искән ул. Аны сырарга да югында, ул җирендә кем торган шул гына белә. Вот ни Аллаһ тәаланың биргән кыдрәте белән ул мына монда килеп җитте. Университетның соңгы курсларында ук Ыркаил Зайдулла Татарстан яшьләре белән хезмәттәшлек итә. Аның беренче иҗат тәҗрибәләре, шигырьләре республика матбугатында 1977 елдан ук күренә башлый. 1989 елда Идел журналы ачылгач, ул шул журналның бүлек мөхәррире хезмәтендә. Юллар уралар бугазга, юалар җирдән гөлем, тәңрем, шуның өченме син миңа гомер бирдең? Аның прозасы бар, хикәяләре бар, затлы менә шу повестька тең, бәянгә тең әсәрләре. Аннан соң инде менә драматургия жанрында да бит инде үзен ныклы драматург буларак дәлилләп күрсәтте. Һәм әлбәттә аның инде публицистикасы турында әйтеп тә тормыйм, инде публицистикасы да көчле. Менә бу инде бүгенге китап инде уланың әлбәттә иҗатының төп бер тармагы, бер канаты аның шигърият. Әйтер сүзе һәр вакыт бар, һәр вакыт булды һәм аның булачак дип уйлыйм мин. Димәк, әдип бар, язучы бар, шагыйр бар, шәхес бар. Бик тә ярата мин аның Шүрәлесе, Сөембикә дигән хикәяләре. Менә бүгенге көндә әле аның бик инде иҗат итә торган бик парлак чагы. Мин Ыркаил дустыма яңадан яңа уңышлар телим. Инде белгәнебезчә, Кариев театрында артист спектакле, Минзәлә театрының Иблис спектакле аның шигъри тәҗимәсендә, Чаллы театрының Зифа Кадырова әсәре буенча куелган спектакльнең инсценировка авторы, Камал театрында Үлеп яратты спектакленең авторы Ыркаил Зайдулла. Кичәдә әлеге әсәрләрнең үзекләре күрсәтелде, тик күпләр фикеренчә, аны тамашачы шагыйр буларак таный, ярата. Шагыйр өчен, язучы өчен үзенең укучысы белән очрашу, үзенең укучысында шигырьләрнең реакциясен күрү, күзенә карау, бер-беребезнең күзенә карау, ул әлбәттә шагыйр өчен зур вакыйга. Мин ышанам инде, минем укучыларым өчен дә ул бер вакыйга булыр дип. Менә әлеге китап исә аларны тагын бер кат залга җыйды. 20-гә якын китап чыккандыр, ләкин менә һәр вакыт ниндидер бер дулкынлану белән кулланаласың үзеңнең әсәреңне, чөнки син җаныңны бүлеп биргәнсең мен шушы кагаз битләренә. Бу китап миңа аерата якын, ул менә җыйнак кына, ләкин монда минем яшиктә язган, күмән гомер дәвамында язган лирик шигырьләр тупланды. Әлбәттә, иң мөһиме халкыбызның язмышы турында уйлану, телебез язмышы турында борчылып уйланулар да шигырьләр рәвешендә китапка әлбәттә кермичә кала алмады. Тукай әйткәнчә, чәчерәп торган чаткылар чыкмаска да мөмкин, инде сөю чатыры янырга да мөмкин, ләкин әле янып бетмәгән ул, аның яктысы минемчә яракларга күренә. Дөрес, иҗат шәхесне яндырып, дулкынландырып, сөйеп, шабаклап яшәтергә тиеш. Шунсыз мөмкин дә түгел, иҗат бит ул. Җан шигер ул, мәдәнистәгечә, субай кымыр белән түләнә. Ләйсәнә Сыдырытдинова, Рәйлә Вәлиуллина, Татарлар, Казан. Хөрмәтле милләттәшләр, бүгенгә менә шулар, без сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин яшәгез.